Оябырны. Bu bir yürek ne buldu? Sana kere. Lehka. Isıtıtasın. Менә Фирдүс акылда уенча әзгәрәк кыска гына мастер-класс үткәрәм. Сиңа гына кирәк булмаса да, теге бүтән җырчыларга да кирәк булу мөмкин. Бу бик мөһим, җырны язырга була, җырларга да була, бу әһәлдә бу авыр. Шуңа күрә менә ничек була ул. Монда ахта, ухта, эхта кирәкми, просто һаваны аласың пресска и X секунд задерживаешь, чтобы атака белән әйтәбез, да? Хәрәкәт белән кирәк, әзрәк, нәрсәдәндер үрелем дигән формада. Менә монда әйбәтрәк чыга. Нәрсәгәдер үреләсең син, нәрсәгәдер үреләсең кебек хис итәргә кирәк. Алай да эффект чыкмаса, биюче кызны алга бастырырга кирәк. Шуңа карап әйтәсең. Musa'ya yapılmadı. Ben ahlı jır olsa, Svetini alıp varam. Studiya.